Эфирда атна информацион программасы белән Саба телевидениесе. Хәерле кич, исәнмесез. Безнең бүгенге чыгарылышта. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов Саба районына эш сәфәре белән килеп, яңа объектлар белән танышты. Һәр яңа җиңү башында изге гамәлләр тора. Ярдәм янәшә республика акциясе Саба районында. Бер көн алдан чәчсәң, бер атна алдан урырсың. Чәчү эшләре бу көндә тулы кешенә бара. Иңелек бүгенге көннең төп темасы турында. Район үзәк шифаханәсеннән алынган мәгълүматлар буенча районыбызда COVID-19 чире белән авыручы 25 кеше теркәлгән. Шуның 6-сы башкалабыз Казан шәһәрендәге медицина учреждениеләрендә дәвалана. Калган авыручылар табибларның ныклы күзәтүе астында иде. Бәхеткә 4 кеше бу чирдән тулысынча терелгән. COVID-19 белән авыручыларны районыбыз авыллары буенча исәпләгәндә, Мишабаш авылында 5, Саба шәһәр җирлегендә 2 кеше. Иштуган авылында шулай ук 2, Улыяз авылында 1 очрак. Калган авыручылар Шәмәрдән авыл җирлегенә туры килә. Монда иң күбе коронавирус чире ачыкланган кешеләр белән контактта булган 90 кеше күзәтү астында. Бүгенге көндә чит илләрдән кайткан кеше юк. Безнең Саба районына Россия Федерациясының башка өлкәләреннән килгән 20 кеше исәптә тора. Район үзәк хастаханәсеннән хәбәр итүләренчә, пациентларны өйгә килеп дәвалау режимы дәвам итә. Коронавирус билгеләре күзәтелгән очракта, бу югары температура, ютәл, тән ватылу, тамак авырту билгеләре булганда участок табибына яисә 23540 телефоны буенча регистратурага хәбәр итүләре сорала. Шулай ук гигиена таләпләрен катгый үтәү, маска, перчатка киеп йөрү сорала. Алда безне тагын бәйрәм яллары көтә. Эпидемиологлар кисәтә, кунакларга йөрүшүдән, кешеләр белән физик контактка керүдән тыелырга кирәк. Аралашканда тиешле дистанцияны саклыйк. Сәламәтлегебез өчен без үзебез җаваплы. Бу атнаның мөһим вакыйгасы. Саба районына эш сәфәре белән Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов килде. Аны район үзәгеннән 20 чакрым ераклыкта урнашкан Курсабаш авыл җирлегендә район башлыгы Рәис Миңнеханов Мәгариф мәдәният министрлыгы вәкилләре каршы алды. Теманы Раилә Галявина дәвам итә. Курсабаш авыл җирлегендә 228 хуҗалыкта 724 кеше яши. Җирлек Курсабаш, Түбән Утар, Югары Утар, Сүлә авылларын һәм Мөндеш разъездын берләштерә. Республика программаларын гамәлгә ашыру, милли проектларда катнашу буенча башкарган эшләре күзгә күренерлек. Бүген шуларны ил башлыгына да күрсәттеләр. Балалар бакчасы, мәдәният йорты, мәктәп биналары салуда зур ярдәм күрсәткәннәре өчен хөкүмәткә җирлек башлыгы Айзат Гыймадиев авыл халкы исеменнән ихлас рәхмәтле. Менә бүгенге көндә безнең бик күп кенә авыл җирлегенә төзелешләре барды. Бүген генә түгел инде, алда елларындагы инде санап китсәк, менә балалар бакчасы ачылды безнең узган ел. Алдагы елда инде безнең библиотеканы, авыл советын, клубны берләштергән многофункциональный центр ачылды. Һәм бездә менә быел инде һаманда пока бетү алдында тора инде. Мәктәбезгә зур ремонт керде. Бу инде безнең акылга зәгыйф балаларны укыта торган мәктәпкә әйләнде. Карантин булу сәбәпле бүгенге көндә әле монда укыту алып барылмый. Гомумән алганда хөкүмәткә рәхмәт әйтәсе килә инде. Шушы мөмкинлекләрне безнең җирлеккә тудырган өчен. Бу инде безгә мөмкинлекләр тудыра, күбрәк эш урыннары булдыру. Шулай инде бездә яңадан әйтеп китәргә кирәк. Арендный жилье салу бара, планда тагы инкубаторга безнең эшне өстәп саласыбыз бар. Барса барып чыкса, бик зур рәхмәтле инде хөкүмәтебезгә. Җирлек башлыгы яшьләрне авылда калдыруның төрле юлларын эзлибез ди. Иң мөһиме биредә эшлим дигән үз максатлы егетләр, кызлар калсын һәм сабыйлар тусын. Бүген җирлектә 54 укучы, бакча яшендәге 36 бала бар. Безнең җирлектә генә түгелдер инде, демография мәсьәләсе бик кискен тора. Кызганча каршы безнең узган ел бер бала да тумаган иде. Менә быел Аллаһка шөкер дип әйтергә кирәк, ел башында 2 туды. Шушы арада яңадан 2 бәби көтәбез без. Һәм ел ахырына 6-7 балага чыгарга өмет бар инде, Алла берсә. Бала туып торсын инде. Бала чагы булмаса, укучылар булмаса, бу объектларның кызганычка каршы берсе дә кирәк булмас дип әйтәсем килә инде. Үлемдә күп яшьләрнең авылда бик каласы килми. Шәһәр ягына китүне кулайрак күрәләр.
Біздіңшікте болса енді аларны мұнда қолдырға тырышабыз, үмітлейбіз. Міне шуңа көрә енді арендный жайлар салабыз, іш орындары болдыру үстінде олып барыла енді міне біздің көрші ауылда ғана юғарытарда ғаилә фермасы тізіліп шықты. Ярдәм сұрап келгенлерге ничекте болса ярдәм итәргә тырышабыз. Шушы малый бизнесны тәкъдим итәбез инде. Бүгенге көндә инде буш тора торган безнең зданияларыбыз бар. Аларны тәкъдим итәбез. Безнең җирлеккә кисәр, пожалуйста, каршы алабыз. Буш зданияларны бирергә теләк зур. Курсабаш авылында мәдәният йорты 2018 елда төзелеп, файдалануга тапшырыла. Ул күп функциялы мәдәни үзәк статусын йөртә. Биредә кул эшләре, хореография, театр, рәсем сәнгате түгәрәкләре, шулай ук китапхана һәм җирлек администрациясе эшли. Республика җитәкчесе Рөстәм Миннәханов биредә булып, хезмәткәрләр белән дә аралашты. Директор вазифасында яңа кеше. Василә Мөбәрәкшина бирегә 3 ай элек Киров өлкәсеннән килеп урнаша. Аңа яшәр өчен арендалы торакта бирелә. Сүйенә эшлисе генә хәзер ди яшь кыз. Үз изоляция режимында да биредә эшчәнлек тукталмый. Бу яңа клубта бик ошый миңа эшләргә, коллектив очень хороший. Как приехала, мне дали мында и арендное жилье новый. Очень нравится здесь работать. Мне вот эта вся суета нравится, все помогают мне мында. Через приложение Zoom керәбез инде, нары балалар белән тоже онлайн эшлибез, онлайн мероприятия проводим, онлайн концерты проводим. Нашла эшлибез инде, акцияларда участвовали. Менә недавно участвовали акция Тукайның туган көненә ие. Хәзер акцияда Бессмертный полк участвуем. Курсабашка сәфәре вакытында президент физик мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен интернат мәктәбендә үткәрелгән капиталь ремонт нәтиҗәләре белән дә танышты. Бина 1983 елда төзелгән. Хәзер аңа 206 квадрат метр белән өстәмә янкырма кушылды. Гомуми мәйдан 1462-гә тигезләшә. Бу мәктәпкә ремонт безнең 2009 елда керде, капремонт булып керде. Авыр балалар укый, акылга загыйф балалар укый. Бүгенге көндә 68 укучы. Булар инде югары балалар интернатыннан килеп укыйлар. Бүгенге көндә киләчәктә инде бөтен республикадан акылга загыйф булган балалар килер дип көтелә. Мәктәптә капремонт вакытында инде өстәмә мастерскойлар барлыкка килде. Анда безнең швейный мастерской кебек, слесарный, столярный эшләр буенча мастерскойлар бу балалар өчен һөнәр бирү максатыннан эшләнгән эшләр. Мәктәп белән янәшә авылның Бөек Ватан сугышында катнашканнар истәлегенә салынган һәйкәле урнашкан. Бу җирлек Советлар Союзы герое Зәки Хәбибулла улы Хәбибуллинны илгә бүләк иткән. Батырлар исемнәре каршында Республика президенты Рөстәм Миннәханов сугышчан авылдашларны искә алды. Һәйкәлгә чәчәкләр салды. Татарстан президенты Рөстәм Миннәханов Соба муниципаль районына эш сәфәре кысаларында Туктар авылында да булды. Анда ул роботлаштырылган яңа сөтчелек комплексы белән танышты. Әлеге агрофирмада 450 баштан артык мөгезле эретерлек бар. Шул исәптән 210 сыер. Сөт саву процессы тулысынча автоматлаштырылган. Көн саен 6 тоннадан артык сөт җитештерелә. Бер сыердан уртача 33 килограмм сөт савып алына. Терлек азыгы махсус схема буенча комплекс эшенә кермичә генә бирелә. Микроклиматны киләү өчен һава вентиляциясе системасы һәм температура датчикларынан эшли торган автоматик һава пәрдәләре урнаштырылган. Татарстан президенты биредәге аграрийлар белән дә очрашты. Аңа бүгенгә 1000 гектар мәйданда чәчү эшләре башкарылганын, шул исәптән 800 гектарда бертөкле сабан культуралары булуын хәбәр иттеләр. Уҗымнарны тукландыру, күпьеллык үләннәрне тырмалау, туңга сөрү һәм пар эшләре төгәлләнгән. Районда барлык хуҗалыклар да симәнә һәм техника ягулыгы белән тәэмин ителгән. Сукырда 448 трактор эшли, 13ләп чәчүлек комплексы һәм 155ләп культиватор җәлеп ителгән. Чәчүне тизрәк тамамлау өчен Рөстәм Миннәханов аграрийларны һәр аяз көнне кулланырга өндәде. Шул ук вакытта барлык санитар эпидемиологик нормаларны үтәргә кирәклеген искәртте. Районыбызда айрым категория гражданнарга катлаулы эпидемиология вазгыяты чорында Татарстан президенты инициативасы белән булдырылган азык-төлек продуктлары җыелмасын тапшырдылар. Ярдәм янәшә помощь рядом проекты кысаларында 550ләп тартма кайтты. Спорт комплекска продуктлар җыелмасын алырга авыл җирлекләре башлыклары да килгән иде. Чарадан Әлфия Мөбәрәкова сюжеты. 4 май көнне Саба район үзәгендәге спорт комплекс каршына
Ярдәм янәшә акциясы кысаларында азык-түлек җыелмасы төялгән фуру машинасы килеп туктады. Татарстан Республикасы Президенты тәкъдиме белән оештырылучы мондый ярдәмне бәхетле сәүдә комплексы алып бара. Тормышта кемнәрнең айлык кереме 8938 сумнан кимрәк, 65 яшьтән узган ялгызы гына яшәүче һәм аз керемле пенсионерлар, үз мәшгуль булып теркәлгән аз керемле һәм күп балалы гаиләләргә бирелүче әлеге күчтәнәчләрне алучылар саны безнең районыбызда 500-дән артык. Ярдәм янәшә дип язылган мондый азык-түлек җыелмасын һәр авыл җирлеге башлыгы махсус машиналар белән үзе килеп алды. Безнең менә шушы самоизоляция режимы шартларында үзебезнең күп кенә эшмәкәрләребез, шулай ук инде гаиләләребез дип әйтик инде үзләренең табышларын югалталар. Һәм инде бүгенге көндә үз изоляция режимын матур итеп саклап, көн саен инде кешегә күпмедер дәрәҗәдә ихтыяҗларын канәгатьләндерергә кирәк. Менә шушы максатларны күздә тотып, үзебезнең республика җитәкчелеге шушындай акциялар үткәреп, кешеләргә продукциялар тарата башлады. Безнең менә Тимершау авыл җирлегеннән дәгән 26 мохтаҗ гаиләгә, шулай ук инде эшен югалткан кешеләргә бигрәк тә шушындай пакетлар кайтты менә бүген. Без аны Соба үзәгеннән алып, үзебезнең Тимершау авыл җирлегенә таратачакбыз. Андагы гражданнарга моның өчен үзебезнең республика җитәкчеләренә, президентыбызга бик зур итеп рәхмәт әйтәбез. Алга таба дагы шушындай ярдәмнәр булып торсын. Халык моны бик көтә һәм инде рәхмәтләрен әйтә. Казан каласыннан килгән мондый сый-нигъмәтләрне өләшергә без Шәмәрдәнгә юл алдык. Авыл җирлеге башлыгы Айдар Гәрәев эшне оста оештырган. Барысы да җайлы булсын диеп, иң элек ул волонтерлар белән киңәшеп алды. Исемлекне барладылар. Аннары машиналарга азык-түлек тутырылган тартмаларны бүлеп урнаштырдылар. Тормышлар үзгәреп тора. Менә кем көткәндә шундый вакытта безнең бөтен дөнья, безнең илебездә, менә республикабызда коронавирус белән связанный самоизоляция ябылырбыз дип уйлар. Ләкин менә тормыш үзен условияларын диктовать итә. Менә шул условияларга бу коронавирус төрле халкыбызга дип әйтик инде төрлечә бәрде инде. Кемнәр эшсез калды, вакытлыча дип әйтик. Кемнеңдер мәйтәм проблема чыгып китә алмый шурына мәйтәм. Ләкин менә шуның өчен менә без бүген иештек инде бәйрәм вакытларында. Беренчедән әйтәсе килә, шушы 1 май үткән бәйрәме белән һәм алда безнең 75 еллык 9 май бәйрәме белән тәбрикләп китәсе килә инде. Һәм менә Министерство социальной защиты Республики Татарстан килгән списогы буенча без бүген тарата башлыйбыз үзебезнең түгел инде менә шушы биргән безгә бүләк тик бәйдик мөсәгыйле материальная помощь дип әйтик. Аның өчен безнең кызларыбыз, җегетләребез булыша волонтерлар инде. Мен уйлыйм инде бүген таратып бетерә алырбыз дип. Без инде хәзерге көндә менә шушы ярдәмгә мохтаҗ, гомумән 65 яшьтән өлкән яшьтәге кешеләргә ярдәм итәбез. Безнең инде эшчәнлеккә менә шушылай ярдәм итү коробкалар, төрле ризыклар, продукция, әле шушылай инде без кирәк вакытта дарулар, аптекадан дарулар алып килеп бирәбез өлкән кешеләргә һәм инде өлкән кешеләр нәрсә теле, нинди продукция кирәк, без аларга инде шулай ярдәм итәбез, кибетләрдән аларга продукция алып бирәбез. Мохтаҗ кешеләр бармы? Әлбәттә бар. Мохтаҗ кешеләр бүгенге көндә шактый. Аларга шуннан да ярдәм кирәк баралар. Менә бигрәк тә нинди катлам кешеләре сезгә күбрәк мөрәҗәгать итә? Гадәттә күбрәк өлкәнрәк яшьтәге кешеләр мөрәҗәгать итә һәм инде күп балалы гаиләләргә ярдәм кирәк. Кулларда исемлек. Инде хәзер тартмаларны ияләренә илтергә кирәк. Беренче булып без Шәмәрдәндәге Тукай урамының 4нче йортында яшәүче Рәмзия Тимергалиевалар йортына юл алдык. Әлеге гаиләдә 3 бала тәрбияләнә. Волонтерлар олы уллары Илсафка күчтәнәчне биреп калдырдылар. Ирина Сергеева бер үзе 2 бала үстерә. Айлык кереме аз. Бәхетле сәүдә комплексы тутырган бу күчтәнәчләрне күрүгә ул бик сөенде һәм зур рәхмәтләрен җиткерде. Гөлназ Закирова гаиләсенә дә волонтерлар кулыннан 1200 сумга исәпләнгән чәйе, конфеты, печеньесы, үсемлек мае һәм конфетлары тутырылган азык-түлек җыелмасын алу бәхете тәтеде. Бик зур рәхмәт. Мондай подарок көтмәгән идем. Бу булды инде, уйламаганда. Бик зур рәхмәт сезгә. Президентыбызга да бик зур рәхмәт.
Ярдәм янәшә республика акциясына кушылучы хәйриячеләр рәтенә магнит сәүдә шилтәре дә килеп кушылды. Азык-төлек ярдәме Татарстанның күп балалы гаиләләренә ярдәм итүгә юнәлдерелгән. Бу исә гаиләләргә кибеткә чыгуны минимальләштерергә һәм вирус белән зарарлану куркынычын киметергә мөмкинлек бирәчәк. Магнит забота хәйрия проекты 4 бала тәрбияләүче гаиләләргә ярдәм итә. Республика буенча барлыгы 3437 шундый гаилә бар. Катлаулы эпидемиологик вазгыять шартларында халыкка ярдәм буларак оештырылган бу акциядә Магнит сәүдә җәмгыяте 4 бала тәрбияләүче гаиләләргә азык-төлек җыелмасы әзерләгән. 5 май көнне авыл җирлекләре башлыклары үз җирлекләрендә яшәүче гаиләләр өчен кайтарылган махсус пакетларны кабул итеп алды. Бу акция безнең чираттагы, без әле кичә генә акция узды бәхетле сәүдә үзәге ягыннан оештырылган. Безнең республика президенты тарафыннан хупланып шушындай акция. Онда инде безнең 540 кешегә шушындай наборлар, махсус наборлар таратылды. Һәм барлык кешебез безнең ярдәмнәрен алдылар. Монда инде безнең 7 төрле категория кергән, 6 төрле категория кергән. Монда инде аз киремле гаиләләр беренчесе, икенчесе авыр хәлдә калган гаиләләр, шундый безнең учетта тора торган дип әйтик инде. Шулай ук үзләренең үз мәшгульлеге белән шөгыльләнә торган эшмәкәрләр менә шушы безнең эпидемиолог обстановкага эләккән, авыр хәлдә калган эшмәкәрләрдән керде. Безнең махсус кайнар линия инде ул безнең санитар эпидемиолог обстановка начарланганнан бирле эшләп килә. Менә бүгенге көнгә исәпкә алсак, 60-ка якын безнең шалтырату булды инде. Соңгы көннәрне шалтыраталар, әлбәттә. Кызыксыналар, безгә бу ярдәм тиешме? Бу аз киремле булган пенсионерлар монда исәпкә алынды, шуңа күрә барлык кеше дә кирип җитә алмый. Бары тик аз киремле булган пенсионерлар, аларга ярдәм ителәчәк. Саба районының 15 авыл җирлегендә 4 бала тәрбияләүче 33 гаилә исәпләнә. Һәр бала өчен бер пакет азык-төлек каралган. Саба шәһәр җирлеге буенча шундый 8 гаилә бар. Байлар Сабасыннан Фәридә ханым Шакирова 4 баланы бер ялгызы үстерә. Үзе Саба гимназиясендә каравылчы һәм техник хезмәткәр булып эшли. Хөкүмәтебезгә бик зур рәхмәт. Шундый ярдәм күрсәткән өчен. Безнең өчен бик зур бүләк инде ул. 4 балага 4 пакет, берәр пакет. Сезнең 4 балагыз бар инде шулай? Әйе. Кемнәр, кызлар, малайлар? Беренчеләре Игезәк, Гүзәл белән Рүзәл 5нче класста укыйлар. Аннан тагын малай белән кызым бар әле. 3 яшьлек кыз белән 8 яшьлек малаем. Тимур белән Зәлия. Бик сөенәчәкләр инде бу күчтәнәчләрне күргәчтән. Барлыгы 132 бала өчен азык-төлек җыелмасы тапшырылды. Җыелмага ярма, макарон, көнбагыш мае, консервы, чәй, шикәр комы, татлы ризыклар керә. Авыл кешесе өчен иң җаваплы чор елны туйдырырлык көннәр башланды. Язгы чәчү чорында эш барышының ничек оештырылуы, барлык технологияләрнең үтәлеше бик зур әһәмияткә ия. Юлбат хуҗалыгында язгы чәчү эшләре тулы куәтенә бара. Юлбат авыл хуҗалыгы предприятиесендә бүтән көч язгы чәчүне вакытында югары сыйфат белән башкарып чыгуга бирелә. Ындыр табагында семена орлык басуга чыгар сәгатьне көтә. Бәрәңге яравойлаштыру өчен чыгарыла башлаган. Дөрес, элекке еллардагы кебек бәрәңгене хәзер күп мәйданда үстермиләр. Хуҗалык аны үз кирәге, бигрәк тә ашханәдә ризык әзерләү өчен игә. Быел кураж сортлы бәрәңгене 4 гектар мәйданда игү планлаштырыла. Хуҗалык мөдире Габдулла Фәткуллин ындыр табагындагы бүтән нәрсәнең төгәл исәп-хисабын алып бара. Ашламалар, семена орлыклар һәр кайсы исәптә. Менә без яравайлаштырга дип аларны чыгара башладык инде. Бездә бәрәңге күп игелми. Бәрәңге безгә осталыгыга үзебезнең кирәк яраклар өчен генә игеләчәк инде. Бездә бәрәңге игелмәүнең сәбәбе шул, безнең туфракларыбыз ташлык, контарлырак комбайн белән алырга уңайсыз. Хәзер басуларда эшнең гөрләп торган чагы. Яз иртә килә дип юрасалар да, язгы кыр эшләре үз вакытында бара. Язгы чорда яңгырлар булуда игенче күңелендә мул уңышка өмет уята ди хуҗалыкның баш агрономы Фидаил Хисамиев. Зәп тормалаулар тулысынча тамамланды. Бүгенге көндә хуҗалык кысаларында чәчү эшләре бара. Безнең хуҗалыкта эш чәчү агрегаты белән башкарабыз эшләрне. Аның икесендә ДТ-75 тракторларындагы элеккеге үзебезнең сызы чәчкечләре. Бу чәчкечләрдә Аглиев Илдус абый белән Дәүлетҗанов Фәритләр эш башкаралар. Менә әлеге кырда инде безнең яңа кайткан 9 метрлы
Иномарка дип атыйбыз инде без аны. Шундый шәшкештә Кадыров Айдар дигән җегет безнең эш башкара. Бу участокта безнең яңа кайткан югары репродукциялар борчак симәнәсе бар безнең Ульяновскидан кайткан. 2 тонна юбилар дигән сорт. Менә без шушыны чәчеп куябыз. Аннан соң инде калганын арпа культурасы белән чәчүне дәвам итәчәкбез. 2020 елда язгы чәчү чорында безнең 1040 гектар чәчү эшләре планлаштырылган. Бүгенгесе көндә инде шуның 30%-тан артыгы чәчелде. Хуҗалыкның кайбер игенче механизаторлары белән борчак һәм арпа игеләшәк басуда очраштык. 52 гектарлы басуда Айдар Кадыров эшли иде. Өр-яңа күн агрегаты эшләү өчен бик тә уңайлы, эшне тиешле агрономик таләпләргә туры китереп башкарырга да мөмкинлек бирә. Илназ Харисов, Искәндәр Шәйхуллин агрегатның эшчәнлеген киләп контрольдә тоталар. Механизаторлар Фәнил Нуретдинов, Илназ Шәрипов ашлама һәм симәнә ташып торуда эшлиләр. Шул ук вакытта башка басуларда да эш бара. Бөртекле культуралардан тыш күп еллыкларда игеле һәм эшәшүлек орлык әзерләүгә дә зур игътибар бирелә. Хуҗалык буенча быел 2045 гектар мәйданда язгы чәчү башкарылырга тиеш булып, 625 гектарында инде чәчү үткәрелгән. Сөрү җиренең 700 гектары бүгенгесе көндә күп еллык үләннәр астында. Күп еллык үләннәр инде күптән даже басуларда кар бетүгә инде безнең тукландырылды. Амазон белән сыеп тукландырдык. И мөмкинлек шуга аларны тырмалап куйдык. 335 гектар арыш уҗымының 110 гектары шулай ук иртә яздан Амазон белән сыеп тукландырылды. Калган участогында 75-ка тагылган сызы чәчкечләре белән тамырдан тукландырдык. Бүгенгесе көндә ул участоклар чүп үләннәренә каршы тагын эшкәртелеп куелды. Калган мәйданнарда инде безнең 340 гектарда безнең кукуруз культурасы булачак инде. Бу инде сыерлар өчен безнең силос әзерләүгә кулланыла. Калган культуралар 1 еллык азык катнашмалары, язгы будай, арпа, борчак сулы культуралары. Безнең хуҗалык инде ул орлыкчылык хуҗалыгы, без симән орлыгы җитештерү белән шөгыльләнәбез. Менә бүгенгесе көндә дәген безнең ындыр табагында 120 тонна будай симәнәсе, 120 тонна арпа симәнәсе, 50 тонна сулы, 30 тонна борчак әзерләнгән иде безнең алдагы елдан. Шуның инде күпчелек өлешен без инде район хуҗалыкларына таратып өлгердек. Бүгенгесе көндә дәген шул симәнәне сату процессы бара инде. Юлбат хуҗалыгының игенче механизаторлары бу көннәрдә иртүк эшкә кузгалып, көнне-төнгә ялгап эшлиләр. Һәм быелгы коронавирус инфекциясе таралу куркынышы булган шартларда саклык чаралары белән дә тәэмин ителәләр. Кичә 7 май көнне радио һәм элемтә хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмен билгеләп үтте. Белүебезчә, Саба районы электр элемтә сүзәге хезмәткәрләренең эшләре гаять үзенчәлекле һәм шул ук вакытта катлаулы да. Коллективта барлыгы 33 кеше. Аларның һөнәри осталыклары мәгълүмати технологияләрне үстерүдә зур роль уйный. Район халкына сыйфатлы хезмәт күрсәтә. Бәйрәм көнендә без аларның җитәкчеләре Алмаз Галиев белән әңгәмә корып, аларның эшчәнлеге хакында мәгълүматлар алдык. Безнең Тателекомның Саба филиалында бүгенге көндә 33 кеше эшли. Шуларның арасында инде безнең руководство 2 кеше, техниклар безнең 2 кеше, аннары безнең инженерларыбыз активно оборудование бери инде. Алар 3 кеше булу бери. Шулай ук безнең группа клиентского сервисы бар. Алар бүгенге көндә шушы интернетка таштыру, эшләмәгән интернетларны, телевидениеләрне рәтләү буенча инде алар 7 кеше. И аннары безнең линейный участок инде монтерлар инде алар 13 кеше. Барлыгы безнең 33 кеше хезмәт күрсәтә. Бүгенге көндә инде безнең районыбызда интернетка ташкан хуҗалык 5878. Телевидениега ташкан хуҗалык 4875. Аның буенча инде безнең эшләребез бара дип әйтергә кирәк. Узган елны үзебезнең районда калган авылларга менә безнең 14 авыл калган иде. Кайсы менә шул авылларда безнең телевидение карап булмый. И интернетның тизлеге әкерни. Шушы авылларда без оптический кабель салдык. Телевидение карар өчен һәм интернетның тизлеген тизләтү өчен. Бүгенге көндә Саба районы, можно әйтергә, 100%
оптический кабель белән салынган дип әйтергә була бүтән авыл җирлекләрендә дип инде. Бүгенге көндә яңадан менә без хәзер Шәмәрдән һәм Саба бистәсендә инде күп катлы квартираларда яңа технология буенча шулай ук интернетның тизлеген тизләтергә, сыйфатларын яхшыртырга эш алып барабыз. 70% дип әйтергә була Сабаның үзендә эш тамамланды. Калды безнең эш шул ук оптический кабельне шул күп катлы иләргә хәтле китереп бетерәсе иләр эшендә инде эшләре бетте. Шулай ук безгә инде бирәчәк шул сыйфатлы интернетны тизлегәндә 100 мегабитка хәтлек и аннары телевидение без уже зур разрешение качествода HD формат дип шундый качество карый алачакбыз. Радио һәм элемтә хезмәткәрләрен бәйрәм белән котлап китәсем килә. Ул безнең профессионал бәйрәмебез. Барыбызга да сәламәтлек, бәхетлек, бәхет, шатлык. Эшләребездә гел уңышлар гына. Шушы авыр заманы дип әйтик, пандемия вакытында эшләребез булып торсын, эшләргә язсын. Без инде үзебезнең яктан үзебезгә куелган вазифаларны үтибез. Халыкка инде шушы пандемия вакытында интернетны һәм телевидение телефоннарны эшләтеп торабыз. Барыбызны да бәйрәм белән. Халыкның тормышын элемтә чараларыннан, радиодан башка күз алу мөмкин түгел. Кешеләрне бер-берсе белән аралаштыру, дөнья хәбәрләре белән таныштыру кайсы заманда да актуальлыгын югалтмый. Районыбызның тәүлек әйләнәсе сөйләүче үз радиосы, тыңлаучылары бар. Элек FM 105.6 ешлыгында Саба дулкыннары исеме астында көнгә 10 сәгать сөйләгән радио хәзер дулкынга үзгәреп тәүлек әйләнәсе тыңлаучыларны сөендерә башлады. Сөйләү диапазоны да киңәйде. Безне хәзер күрше-тирә районнарда, хәтта Мари-Эл республикасында да тыңлыйлар. 50 төрле тапшыру сәхифә эфирга чыга. Дулкынлыларның үз аудиториясы, башкаларныкына охшамаган үзенчәлекле форматы бар. Коллектив белән журналистика өлкәсендә 40 елдан артык эш тәҗрибәсе булган Әлфия Мөбәрәкова җитәкчелек итә. Тирән белем һәм тәҗрибә туплаган көчле команда ел сайын Россия республика күләмендә уздырылучы конкурс бәйгеләрдә унлап грамота, рәхмәт хатына ия була. Ел сайын 7 май көнне без үзебезнең һөнәри бәйрәмебезне билгеләп үтәбез һәм без моңа зур уңышлар белән киләбез. Ул быел да нәкъ шулай булды. Безгә җиткерелгән планнар бар, безгә җиткерелгән биремнәр бар. Без бигрәк тә радиодан һәм телевидениедан тапшырулар әзерләү генә түгел, хисап та тотабыз бит әле республика алдында. Менә бу мәсьәләләрне дә хәл итәргә кирәк. Радио көненә килгән вакытта безнең коллективта эшләүче 12 кеше үзенең эшен зур тырышлык белән, намус белән алып бара. Радио тыңлаучыларыбызга матур, күңелле, кызыклы тапшырулар, репортажлар, язмалар, сюжетлар әзерлибез. Районыбызның төрле пишмакларында булабыз. Алай гына түгел, безгә кирәк икән, без республиканың төрле районнарына да командировкаларга барабыз. Халык тыңлый, ярата дип әйтергә кирәк, һәм һәр вакыт безгә элемтәдә телефоннан шалтыратып торалар. Аларның киңәшләре, матур фикерләре, теләкләре безне канатландыра. Мин радио көне белән үзебезнең коллективтагы һәрбер кешене аерым котлыйм. Һәрберсенә сәламәтлек, гаилә иминлеге, тынычлык телим. Балаларының игелекләрен күрсеннәр, әти-әниләренә михр шәфкатьле булсыннар. Радио тыңлаучыларыбызга һәр вакыт аларның йөзләре ачык булсын. Шулай ук безнең элемтәчеләр дә үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен безнең белән бер көнне бәйрәм итәләр. Без алар белән бер бинада утырабыз. Без аларның да хезмәтенә бик нык таянабыз. Аларга да иң изге матур теләкләребезне һөнәри бәйрәмнәрендә безнең коллектив исеменнән кабул итеп алсыннар. Хөрмәтле радио тыңлаучыларга да без бәйрәм сәламнәре юллыйбыз һәм шул ук вакытта аларны да радио көне белән котлыйбыз. Чөнки алар безне тыңлагач, алар безгә шалтыратып торгач, алар безнең белән элемтәдә булгач, безнең эшебез гөрләп бара дип әйтер идем. Илдә нинди генә вазгыять булса да, ял һәм бәйрәмнәрдә дә телерадио компания хезмәткәрләре һәр вакыт эштә. Алар өчен мәгълүмат җиткерү, халыкка яхшы кәеф бүләк итү беренче урында. Ирешелгән югарылыкны сакларга кирәк дигән әйтем аларның көндәлек юлдашы.
Иртәгә илебезнең иң күркәм бәйрәмен 9 май Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгын каршы алачакбыз. Безнең районнан фронтка 8427 кеше алынып, шуларның 4989-ы яу кырында ятып калды яки хәбәрсез югалды. Бүген районыбызда 8 сугыш ветераны һәм инвалиды, 364 тыл ветераны, ирләре сугышта үлеп калган 12 тыл әби яши. Ленинград блокадасында булган бер ветеран исән сау. Без хәлак булганнарны искә алып, исәннәрне кадерләп яшибез. Бу һәр вакыт шулай булды һәм булачак та. Алдагы минутларда сезгә Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннахановның бәйрәм мөрәҗәгатен җиткерәбез. Җиңүнең 75 еллыгын каршы алабыз 9 май бәйрәме. Менә сезнең күңелдә нинди хисләр безнең шушы ветераннарыбызга карата? Инде менә бик яхшылап яхшы һәйкәлләр әзерләнде. Инде геройларыбыз менә хәзер шулай мәгърур рәвештә карап торалар. Сезнең уйда нинди хисләр? Хисләр бик олы. Безнең инде менә 75 ел шушы Бөек Ватан сугышының җиңү көне. Һәм инде шушы безнең бөтен дөнья буенча вирус барлыкка килгән аркасында без бөтен халык белән монда җыелышып, аны зурлап уздыра алмыйбыз. Шулай булса да, мен хөрмәтле сугыш һәм тыл ветераннарын тәбрикләп китәсе килә шушы зур бәйрәм белән. Инде бу бәйрәм безнең районыбыздан 8000-дән артык кеше киткән. Шул вакытны яртысы ятып калган. Һәм инде менә аларга багышлап безнең обелиск һәм инде без аны быел яңарттык та. Һәм аларга мәңге ут. Аны белән генә без аны беренчектә кайтара алмыйбыз. Халыкта әйтелә торган сүз бар. Үлгәнне кайтарып булмый, вакытны шулай кайтарып булмый. Һәм инде алар үзләренең яшьлек вакытында гаиләләрен ташлап шушы сугышка китеп, шушындай безнең матур тормышка китерделәр. Аларга моның өчен бик зур рәхмәт. Һәм инде безнең киткәннәр арасында менә шушы геройларыбыз, 4 безнең районыбызда. Һәм 2 тулы орден кавалерлары да бар әле. Менә алар белән без горурланып яшибез. Һәм инде киләчәк буыннарга да моны сөйләргә, өйрәтергә, һәм инде аларның бүгенге көндә тормышларын ничек булса да менә гел җиңүгә омтыла торган итеп. Һәм алар һәр вакытны беренче булсыннар. Нинди эш эшләсәләр дә. Инде бүгенге көндә безнең шушы матур тормышыбыз әле моннан башка безнең хәзер менә тыл ветераннарыбызга да шундый зур караш тыл нык булмыйча безнең җиңү була алмый. Ул тыл эчендә ул безнең хөрмәтле хатын-кызларыбыз. Алар гаиләдән башка ир-атның эшләрен эшләп без шундый матур тормышта менә шушы булган тырыш халкы аркасында без шундый матур тормышта biz аны мәңгелек онытмаска тиеш. Һәм инде мәңгелек менә алар куелган. Инде менә республика буенча да, бөтен дөнья буенча да алар яңартыла. Яңадан ничектер аның бүгенге киләчәк буынга без аны зурларга тиеш. Аннан зур әйбер юк. Ирештерергә тиеш. Ирештерергә тиеш. Менә киләчәктә без һәр вакытны шулай хөрмәтләп бергә матур итеп яшәргә тиеш. Алар аркасында без шундый матур якты тормышта яшибез. Һәм инде бүгенге көндә райондашларыбыз бөтенесе зур хезмәт куйган аркасында безнең эшләребез Аллага шөкер. Без бәхетле бүгенге көндә республикабызның шушындый зур үсешләре ул менә шушы бердәм булган аркасында гына мондай уңышлар була. Шуның өчен халыкта әйтәләр: үлгәннәрнең каберен бел, исәннәрнең кадерен бел. Менә ул әйбер безнең республикабызда бик олы. Инде шулай киләчәктә дә була күрсен. Менә безнең тыл
батырларына данлык. Инде аларга да менә зурлап, аларны зурлап бетереп булмый. Шулай ук безнең менә аларның зур хезмәтләре аркасында тыл ветераннарыбыз, инде моның эчендә безнең хөрмәтле хатын-кызларыбыз, алар үзләренең гаиләләрен нинди авырлыкта балаларны үстереп, һәм инде иратларның хезмәтен эшләп, инде без аны күпмедер күрсәтергә тырыштык. Ул балаларыбызның, хатын-кызларыбызның хезмәтләрен аны күрсәтеп тә булмый, сөйләп тә бетереп булмый. Но безнең бүгенге көндә алар тырышлыгы нигезендә без җиңеп чыктык. Һәм инде сугыш биткәннән соң да 10 ел эчендә алар кыска арада бөтен җимерекне төзәттеләр. Һәм инде алга таба бүгенге көндә менә без нинди матур тормышта. Ул аларның тырышлыгы аркасында. Шуның өчен киләчәктә дә без аларны туры хезмәттә булган кешеләрне айрым ул зурдан. Инде менә бүгенге көндәге бу вируслар алгач та ул бит иң беренчедән исәнлекне, саулыкны сакларга кирәк. Икенчедән тамак тук булуы кирәк. Шуның өчен инде менә туры хезмәттә булган халкыбыз бүгенге көндә дә шул вакыттагы чордагы кебек тырышлап эшлиләр. Без бердән булганда безнең бөтен хыялларыбыз тормышка аша. Бер-береңне аңлау ул зур әйбер. Алар үз вакытында моны аңлап, һәм инде безнең шушындай матур тормышка җиткергәннәр. Аларга моның өчен бик зур рәхмәт. Моны берничә сөйләп тә бетереп булмый. Без бер вакытны онытмаска тиеш. Бу өмерлек безнең беренчедән тормышның кадерен белү һәм аның өчен тырышмасаң булмый торган икән күренеп тора. Тырышсаң бөтен әйбердә була. Нинди генә чыр булмасын, нинди генә авырлык булмасын. Бүгенге көндәге ниндидер бәләкәй генә авырлык булар белән чагыштырганда ул юкка әйләнә. Шуның өчен әле ул бүгенге көндә зур тәрбия бирә безгә. Без аларны хөрмәтләп яшәргә тиеш. Хөрмәтле сугыш һәм тыл ветераннары, сезне чын күңелдән бик җиңүнең 75 еллыгы белән тәбриклим. Сезгә кырыштай сәламәтлек, гаилә бәхете, балаларның игелеген күрергә, нинди хыялларыгыз бар, бөтенесе тормышка ашсын. Күкләребез аяз булсын. Районыбызда сезнең белән бергә киләчәктә дә матур итеп яшәргә язсын. Һәм сезне хөрмәтләп яшәргә булсын. Бердән булган вакытта безнең бөтенесе дә тормышка ашачак. Бәйрәм белән, хөрмәтле райондашлар. Өйдә утырабыз, өйдә булыгыз, өйдә калыгыз. Бу интернет челтәрендәге язның иң популяр хэштегы. Хәзер безнең программада урын алачак материал да шул хакта. Видео язма геройларының берничәсе белән сез инде таныш. Күз салыйк әле. Ничек хәлләр дип сорыйсыз? Ярыйсы, шул бер кигә. Явыз вирус таралмасын. Калып торыйк без өйдә. Өйдә торыгыз. Кешегә гомерләр бирелә, мең түгел бары тик бер генә. Бәхетле булырга килгәнбез, эй Ходай, исәнлек бир безгә. Өйдә булыйк, өйдә утырыйк, сәламәт яшик. Вирустан сакланыгыз, яшәү хакына өйдә калыгыз. Исәнмесез? Әле карантинда бик күпләрнең көннәре кухняда үтәдер. Минем дә инде күптән җылып килгән рецептларым бар иде. Әнә шул рецептлар буенча көн сайын гаиләмне сыйлыйм. Бүген мин эремчекле ватрушка пешердем. Менә алар минем тәмле итеп кызарып пешеп тә чыктылар. Шәйләребез тәмле булсын. Нинди рәхәт бит ул безнең өебез. Бер кайда да булмасын мондый рәхәтләр. Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым. Рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр.
Hürmetli televizor караучылар, бүгінге сезнең өчен әзерләгән яңалык хәбәрләр менә шулар иде. Безнең чыгарылыш соңында районыбызның 90 яшьлек юбилее уңайыннан архив материалларыннан әзерләнгән үткәннәрне барлап сәхифәсе урын алыр. Аннан соң Бөек җиңүнең 75 еллыгы уңайыннан сез мәңгегә безнең хәтердә сәхифәсен һәм Саба дулкыннары телерадио компаниясе журналистларының бәйрәм котлавын карый аласыз. Идә булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Бәйрәм белән. Күп илләрне кара көмір ясап, үлем белән түшәп юлларны, канга туймас Гитлер безгә каршы сузды шунда яман уйларын. Мәктәпләрдә чыгарылыш кичәләре, хезмәт кешесенең якты киләчәккә өмет белән яшәгән көне. Буларның барысында бер мизгелдә куркыныч хәбәр шәлперәмә китерә. Германия гаскәрләре илебезгә һөҗүм итә. Һәр йортка диярлек хәрби комиссариаттан повесткалар килә башлый. Ир-егетләр кулларына корал алып, фронтка китә. Безнең районнан сугышка 12 мең кеше киткәнлеге мәгълүм. Райондашларыбыз, илебез халыклар азатлыгы өчен дошман белән батырларча көрәште. Тик сугыш кырларыннан 6330 якташыбызга туган якларын кабат күрү насыйп булмый. Исән кайткан 5000 райондашыбызның күбесе сугышта алган яралардан дөнья куйды. Ни кызганыч, ветераннарыбыз сафы елдан-ел сирәгәя. Бүгенге көндә сугышның тере шаһитләре булып, 150ләп кенә бабай калып бара. Райондашларыбыз арасында Бөек Ватан сугышында күрсәткән батырлыклары өчен Советлар Союзы герое исеменә лаек дип табылган шәхесләр дә бар. Алар Иван Башкиров, Гали Закиров, Валид Хаҗиев, Зәки Хәбибуллин. Дан орденнарының тулы кавалерлары Абдулла Мутыгуллин, Корбангали Тимиргалиев, легендар партизан Икрам Фейзуллин исемнәре дә сугыш чоры тарихында горур яңгырый. Фронтка киткән ирләрне тылда яшьләр, хатын-кызлар, бала-чагалар, карт-карчыклар алыштыра. Сугышның 2-3 көнендә үк Саба кибетләрендә тоз, шырпы, керосин бетә. Тормыш алып бару көннән-көн авырлаша. Колхозда җитештерелгән һәр продукциянең күп өлеше фронтка озатыла. Шулай ук һәр гаилә үз хуҗалыгыннан икмәк, ит, сөт, яшелчә, йомырка, йон, тире, киемнәр тапшыра. Тарихи чыганакларга карасак, сугыш чорында Сабадан киез итекләрнең генә дә 3248 пар җибәрелүе күренә. Шәмәрдән тимер юл станциясе сугыш чорында фронт белән тылны тоташтыручы ролен үти. Вагоны белән икмәк, бәрәңге җибәрүдән тыш, паровозлар өчен утыннар һәм гомумән агач материаллары да сугыш барган җирләргә озатыла. Бөтенесе фронт өчен, бөтенесе җиңү өчен. Шушы лозунг һәркемнең күңеленә тирән үткән була. Сугыш башлануга ук безнең районга чит төбәкләрдән гаиләләр эвакуацияләнә. Псков, Латвия, Карелия якларыннан Мәскәүнең үзеннән Сабага 98 гаилә килә. Шулай итеп, районыбыз барлыгы 2398 кешене яңа яшәү урынлы итә. Мең 1945 елның 9 майы җиңү көне һәркем өчен көтелгән олуг бәйрәм була. Аның белән рухланган халык яңа дәрт көч белән районны, хуҗалыкны торгызу эшенә керешә. Бу елларда, ягъни 1947 елга хәтле райкомның беренче секретары булып Сабир Шакиров эшли. Аны нык куллы, энергияле, эш өчен янып йөрүче кеше Заман Кәрәмов алыштыра. Ул 1947 елдан 52 елга хәтле беренче райком председателе булып эшли. 52-56 елларда аны Шәйхулла Файзулла улы
Файзуллин алыштыра. Оннан соң 2 елдан артык районыбыз белән Вәли Минхаж улы Минхажев идарә итә. 1958 елда райком секретары вазифасына Фарук Садыков алына.